Йыратыр зашишмай ялынан. Муза, иркан Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру Әкият Татар дәүләт курчак театры. Театрның барлыкка килү тарихы, бүгенгесе һәм 4нче халыкара Шымбай фест курчак театры фестивале хакында. Шәһәр үзәгендә урнашкан Әкият курчак театры казанлылар һәм башкалабыз кунакларының яраткан урыны. Аның бинасы яннан берәү дә сыкланмыйча уза алмый. Әкияттәге сарай кебек ясалган әлеге бина тышкы яктан да, эчке яктан да матурлыгы, серлеге белән әсир итә. 1934 елда нигез салынган Татар дәүләт Әкият курчак театры илнең тулы хокуклы, иң зур тарихлы театрларыннан санала. Башта ул беренче дәүләт интернациональ курчак театры исемен йөртә. Аның беренче директоры, актеры, рәссамы һәм режиссеры Сергей Макарович Мерзляков була. Ул үзе тирәсенә балаларны һәм театр сәнгатен ярата торган, иҗади яктан актив яшьләрне җәлеп итә. Театрның репертуары татар һәм рус әдәбиятының дөнья классикасының иң яхшы әсәрләренә нигезләнеп төзелә. Беренче тамашалар Петрушка Октябрёнок, Красный Петрушка, Кошка и Лешка дигән спектакльләр була. Соңрак 1937 елда актриса Рукия Хабибуллина һәм артист Фуат Тахиров Габдулла Тукай әкияте буенча беренче милли пьеса Кәҗә белән Сарыкны дөньяга чыгара. Шулай итеп, Курчак театрында татар милли драматургиясенә нигез салына. Курчак театры сәнгатенең төп принцибы мауктырып тәрбияләү була. Ул бүгенге көндә дә актуаль. Әкиятның яңа бинасы 2012 елда ачыла. Аңа кадәр ул иске ширкәү бинасында эшли. Яңа бина әйткәнебезчә әкияти сарай образында төзелгән. Аның архитектура, декоратив детальләре дә сокландырылыр. Әйтерсеңлә, архитекторлар бинаны балалар рәсемнәреннән күчереп ясаган. Бина фасадында төсле сыннар ерактан ук күренеп тора. Нәкъ менә алар тылсым яратучыларны әкият иленә дәшә. Бинаның эчке бизәлеше дә тышкы ягыннан калышмый. Үз тамашачыларын ул иркен заллар, йомшак патша кәнәфиләре белән каршы ала, серле дөньяга алып керә. Әкият курчак театры 2013 елның сентябрендә беренче халыкара Шымбай фест курчак театрлары фестивален оештыра. Беренче фестивальдә Төркия, Франция, Беларусь, Таҗикстан, Төркмәнстан һәм Россия шәһәрләреннән 16 иҗат коллективы катнаша. Бүгенге көндә фестиваль шактый киң үсеш алды. Казанның яшь тамашачылары һәм әти-әниләре әлеге вакыйганы зарыгып көтеп ала. Киләсе сюжетыбыз фестиваль хакында. Шымбай фест белән бергә Казаныбызга үзенә бер төрле иҗади шаукым килде сыман. Әкият курчак театры каршысында корылган сәхнә яныннан кеше өзелмәде. Халыкара 4нче курчак театр фестивале Шымбай фест. Без инде бу фестивальне зарыгып көттек, чөнки ул инде безнең өчен аралашу, дуслар белән күрешү, ниндидер спектакльләрдә бер-беребезне карап, шулай дәрес тияргә була, өйрәнәбез. Һәм инде әлбәттә шушы безнең фестивальнең үзенчәлеге. Бу фестивальдә безнең 14 шәһәрдән килделәр. Шулай ук Гродно шәһәреннән, Беларусь Республикасыннан да театр бар. Һәм инде үзебезнең дуслар дип әйтик инде, ул шулай ук Рязань театры, Тольятти театры, Ярчалы курчак театры Мәскәүдән һәм бик күп калган театрлардан килделәр. Фестиваль барышында күрсәтелгән спектакльләрнең гомуми саны 20. Аларның бер өлеше әкияттә узса, күпчелеге театр каршындагы Чәчәк паркында үтте. Шулай ук урамда да спектакльләрен дәвам итәбез. Безнең кече һәм зур залларда спектакльләр бара. Бу юлы безнең инде җитәкчеләребез һәм шушы безнең фестивальне оештыручылар, алар бик шундый үзенчәлек керттеләр. Чөнки тип-тигез бүленгән балалар өчен безнең инде драматургия спектакль һәм инде өлкәннәр өчен дә шулай ук 2 залда бара. Кече залда да, зур залда да. Һәм инде бу фестивальнең иң тәмле өлеше ул инде шәһәр өчен сюрприз. Һәр кич урамда 2-3 спектакль уйныйбыз. Ул инде шулай ук махсус шушы
площадной театрлар деп әйтем инде орысча әйткәндә. Алар инде махсус шақырылган безнең театр каршысындагы матур чәчәк паркында уйнарга. Паркта узган спектакльләрдән актерлар да, режиссерлар да бик илһамланган. Шулай булмыни. Дөньясын унутып караучы тамашачы иҗат кешесе өчен илһамның үзе. Парк туп-тулы булды. Без чын сабанды оештырган хәтлек булдык. Кеше бик күп килә, кеше бик нык кызыксына. Шунысы безне бик шатландырды, чөнки теге урысча әйткәндә сарафан радиосы бик каты эшләде. Беренче көнне кеше әзрәк иде, ә инде икенче, өченче көнне безнең инде паркыбыз тулды, чөнки шәһәр халкы бик кызыксынды. Бу Курчак театр фестивале алга таба да шулай танылсын иде, һәм без аны бик көтәбез. Киләсендә инде 2 елдан, Алла теләсә, безнең инде юбилей 5-нче халыкара Шумбай фестивале үтәр дип өметләнәбез. Справедливость и есть. Но самое важное, что существует добро. Әкият театры шын мәгънәсендә Татарстанда Курчак театры сәнгатенең үзәге булып тора. Ул Россиядә һәм чит илләрдә дә танылу алды. Төп иҗади максатлары үзебезнең һәм чит илләрдәге Курчак театрлары иҗатын өйрәнү, иҗади мөхит тудыру буенча инновацион технологияләрне эзләү һәм ныгыту. Әкият Россия Курчак театрлары арасында әйдәп баручылардан санала. 1974 елдан бирле ул Унима халыкара Курчак театрлары оешмасы составына керә. 2005 елдан 21 гасыр Россия Курчак театрлары ассоциациясендә. Театрда 100-дән артык кеше эшли. Труппада барлыгы 34 артист. Яшь артистлар нигездә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын һәм Казан театр училищесын тәмамлап килә. Бу кыйрклары базасында театр моннан 44 ел элек үзенең Курчак театр мәктәбен ача. Аны тәмамлаучылар Казанда гына түгел, Россиянең күп кенә театрларында хезмәт итә. Әкият Курчак театрында 2019 елга кадәр 42 ел дәвамында баш режиссер булып ТССРның һәм Россиянең атказанган сәнгать эшлеклесе Илдус Насих улы Зиннуров эшли. Ул 100-дән артык әсәр сәхнәләштерә. Спектакльләр куюдан тыш, курс җитәкчесе буларак ничә буын Курчак театры артистларын укытып, иҗат дөньясына юл ача. Театр үсешенә әйтеп бетергесез зур өлеш керткән тагын бер шәхес Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Роза Сәйетнур кызы Яппарова. Ул 2020 елга кадәр 27 ел буена театрның директоры булып эшли. Яңа бина төзү эшләрендә шактый зур көч куя. Әкият Курчак театры төрле елларда спектакльләр белән Германия, Төркия, Франция, Болгария, Казахстан, Финляндия, Беларусь, Румыния, Азербайҗан, Таҗикстан, Белгород, Новосибирск, Рязань, Киров, Оренбург, Кострома, Самара халыкара театр фестивальләрендә Болгария, Россия, Франция, Германия, Югославия, Америка Кушма Штатлары, Нидерланд, Чехиядагы иҗади конференцияләрдә, күргәзмәләрдә, конгрессларда катнаша. Әкиятләрнең Россия шәһәрләре, шулай ук Татарстан Республикасының район һәм шәһәрләренә даими гастрольләргә йөрүләре театр эшчәнлегенең мөһим юнәлеше булып тора. Иксез-чиксез зур илебезнең яшь тамашачылары ул гастрольләр вакытында татар халкының тарихы, гореф-гадәтләре һәм мәдәнияте белән таныша. Шумбай фестка без килгәндә Яршаллы Курчак театры Ильгизәминең Кротка спектакленә әзерләнә иде. Сәхнә артында актерларны әзрәк сөйләштереп алдык. Шумбай фестивалендә 4-нче тапкыр катнашабыз. Без быел алып килдек Федор Михайлович Достоевскийның Кротка әсәрен. Мин бу спектакльдә башкарам эпизод рольләр. Тетушка дип әйтим инде. Офицер Ефимович һәм доктор Шрёдер рольләрен. Кроткада курчаклар белән бер рәттән актерлар да уйный. Профессиональ артистларга курчаклардан тере планга күчү авырлык тудырмый ди Минзәрия ханым. Әкият Курчак театры исә спектакль тәкъдим итсә дә, үзе бәйгедә катнашмый. Бу хакта безгә Ләйсән Миңнәхмәтова сөйләде. 27 июнь көнне сәгать 3-тә без Шүрәле яңа фантазия спектакле белән 4-нче халыкара Шумбай фест фестивален ябабыз, йомгаклыйбыз. Ләкин бу спектакль ул конкурска кірмәгән. Без аны теге кунакларга гына күрсәтәбез. Гомумән безнең театрдан бер спектакльдә кірмәгән. Үзебез оештыргач, үзебезне үзебез бәяләмибез инде.
һәм бу дөрес тә дип уйлыйм мин. Шүрәле яңа фантазия спектакле турында да сорашмый кала алмадык. Шүрәле яңа фантазия бу чыннан да искиткеч спектакль, ул синтез, анда хореографияда, анда курчакларда төп герой Шүрәле ролендә Илдус Габдрахманов Камал театрының халык артисты һәм аның белән мин бергә пластика һәм курчаклар берлегендә без спектакль күрсәтәбез. Һәм ул Шүрәле яңа фантазия дип атала. Мин анда Сөембикә ролен башкарам. Ул заманча яшь кыз бүлмәгә килеп керә, бүтән теге тузаннан җирәнеп кенә ничектер шундый спектакльгә кереп китәбез без драма юнәлешендә. Аннан соң шкафтан чыга Шүрәле булып, биюгә кушылып. Гомумән, Фәрит Яруллин музыкасы ул искиткеч. Шүрәле яңа фантазия Фәрит Яруллинның бөтен дөньяга танылу алган Шүрәле балетының дәвамы булып тора. Спектакльнең биюләрен Камал театрының балетмейстеры Сәлимә Әминова куйган. Аңлавыгызча, аны үз эшенең эшен осталары барлыкка китергән. Ләйсәннең бу әсәрне синтез дип атавы да шуңа. Әкият Курчак театрында спектакльләр татар һәм рус телендә уйнала. Балалар спектакльләрдә яңа сүзләр өйрәнә, дөньяны танып белүгә бер адым ясый. Гомумән, балаларны сәнгать аша тәрбияләү иң күркәм алым. Уен, әкият, сөйләм, тамаша аша бала мәгълүматны җиңелрәк һәм тизрәк исендә калдыра. Туган телне үстерү һәм милли әдәбиятны популярлаштыруда да спектакльләрнең өлеше зур. Театр сәнгате балаларның иҗади фикерләү сәләтен ачарга булыша, эстетик һәм әхлакый тәрбия бирә, хәтерләрен, игътибарын, күз алу сәләтен үстерергә ярдәм итә. Бүгенге көндә Әкият театры афишасында 60-тан артык спектакль бар. Алар арасында тарихи һәм заманча әсәрләр, дөнья халыклары әкиятләре тәкъдим ителә. Спектакльләрдә традицион ысуллар белән эшләнгән курчакларны да махсус уйланып чыгарылган курчак системаларында күрергә мөмкин. 2019 елдан Татар дәүләт әкият Курчак театрының баш режиссеры, 2020 елдан сәнгать җитәкчесе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илгиз Газинур улы Зәйниев. Яшь талантлы режиссер театрга яңа сулыш алып килде. Әкияттә балалар өчен генә түгел, өлкән тамашачылар өчен дә спектакльләр барлыкка килде. Татар халкының яраткан җырчысы Әлфия Абзалованың тормыш юлына багышланган Әлфия драмасыннан башланган өлкәннәр өчен татарча спектакльләр исемлеген Шүрәле яңа фантазия, Әлдермештән Әлмәндәр әдәмнәр спектакльләре дәвам итте. Соңгысы Алтын битлек 2022 Бөтен Россия театр фестивалендә 5 номинациядә көч сынашты. Илгиз Зәйниев Татар дәүләт әкият Курчак театрына килгәннән бирле биредә милли әсәрләргә игътибар артты. Әле санап киткән өлкәннәр өчен куелган спектакльләр Татар Курчак театры өчен генә түгел, бөтен татар театр дөньясына яңалык булган әсәрләр, гаилә белән килеп карый торган тамашалар. Нәрсәгәдер ялагайланасың бит, Фестивальдән тыш Әкият Курчак театрының эшчәнлегенә дә игътибар бирәсе килә. Инде 10 елга якын театр яңа бинада эшли. Биредәге 2 тамаша залында яңа техника, электр белән яктырту, тавыш бирү җиһазлары белән тәэмин ителгән. Киләсе яңа сезонда безнең татар телендә беренче премьера ул Туфан Миңнуллинның Авыл эте Акбай спектакле булачак. Менә шул спектакльдә миңа тәмле тамак роле туры килде. Бу бик үзенчәлекле роль. Ул төп геройларның берсе, тәмле тамак образы. Мин бу рольне уйнысымны белгәчтән соң шундый сөендем, чөнки анда уйнар әйбер бар ул образда. Ул хәйләкәр дә, ул киң кырлы образ, характерлы. Мин шундый образларны уйнарга яратам. Алла берсә, бик яхшы спектакль булыр дип ышанабыз. Бүгенгесе көндә безнең инде бу спектакльгә репетициялар башланды, җәйге ялга китер алдыннан. Татар труппасы яңа куелачак спектакльне уку белән мәшгуль булса, рус төркеме репетицияләр уздыра иде. Буларын тамашачы театрга килеп тә карый ала. Шуңа без сезгә аның эчке кухнясын күрсәтергә булдык. Мисал өчен, бу курчаклар әзерләү бүлеге. Монда чын мәгънәсендә иҗади да, серле дә мөхит хөкем сөрә. Без килеп кергәч, кызлар илһамнары кашудан курыккандай сискәнеп куйдылар. Тик үзләре бик ашыклар икән. Ни белән шөгыльләнүләре турында да бик рәхәтләнеп сөйләделәр. Курчак әзерләү җиңел түгел, зур түземлек сорый торган вак эш.
Бер деталь барысында хәл итәргә мөмкин. Бозып та ташлый ала, курчакны искиткеч үзенчәлеклегә дәверелдерә. Аннары тегү бүлегенә киттек. Биредәге хезмәткәрләр исә театр эшчеләренә, билетер, администраторларга костюмнар тегү белән мәшгуль иде. Апаларның хезмәт тәҗрибәсе әллә ничә дистәдән дә артып китә. Шуңа алар теккән кием салымның сыйфатлылыгына аптырыйсы юк. Көненә тегүчеләр берничә костюм өлгертә. Сәяхәтебезне дәвам итеп декорацияләр әзерләү бүлегенә кердек. Монда инде абыйлар хезмәт куя. Чөнки көч-куәт кирәк. Спектакль өчен ни сорала, алар шуларны әзерләп бирә. Биредә түземлек кенә түгел, фантазияң бай булу да бик мөһим. Декорацияның төрлесе була. Шуңа кайвакыт башта озак вакыт уйлап, эскизлар кырып, күз аллап йөрибез диләр. Карап торырга бик кызык, эшләве авырдыр. Монысы бәхәссез. Аннары инде кабат тамаша залына кереп чыктык. Тамашачы әсәрне тулысынча тыймый алсын өчен ут кую, тавыш көйләү кебек процесслар аеруча да әһәмиятле. Әкият соңгы елларда Курчак театры балалар өчен генә түгел, өлкәннәргә дә кызыклы була ала дип ассызыклый. Моны дәлилләү өчен барысын да эшли. Курчак театры ул кайчан барлыкка килгән? Ни өчен барлыкка килгән? Ул бит инде шул патшалар вакытында өлкәннәрне ничектер күлдерү өчен, развлекать дигәндә русча әйткәндә, ул бит теге патша булып күрсәтә алмаганнар бит инде үзең чыгып. Ә Курчак белән булган. Менә шуның өчен ул теге пародия рәвешендә барлыкка килгән Курчак системасы. Шуңа күрә минемчә Курчаклар ялатырга да мөмкин. Бик күп спектакльләр менә хәзергәлеге фестивальдә дә демон карап уздык без кичә. Ул Беларусь театрының Лермонтов әсәре буенча демон. Искиткеч. Шын көчле, өлкәннәр өчен тетрәндергеч истә кала торган. Миңа бик ошады. Шуннан да Курчаклар халыкны елатырга да мөмкин икән. Әкият Курчак театры менә шулай яшәп ята. Исеме җисеменә туры килә. Бу чын-чынлап әкият җанланган урын. Әкият Курчак театры үзенең нәни тамашачыларын инде 88 ел сөендерә. Матур мәхәббәт бинада балалар үзләренең яраткан әкият каһарманнары белән очраша, театр сәнгате белән таныша. Баланы әкият, маҗара аша тәрбияләү гадәттә матур нәтиҗәләр китерә. Мөгъҗизага ышанган балаларның күңелләрендә хыял утлары кабына, хыялы булган кеше һичшиксез максатларына ирешә ала. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген Татар дәүләт әкият Курчак театры, театрның барлыкка килү тарихы, бүгенгесе һәм 4нче халыкара Шымбай фест Курчак театры фестивале хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне тенҗе путмейнде. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.